Мы, татары Чикаго, передаем пламенный привет всем нашим соотечественникам. И от всей души хотим поздравить наш Татарстан со столетним юбилеем. Мы очень гордимся нашей республикой и прилагаем усилия, чтобы прославить татар во всем мире. И в данный момент с этой целью мы проводим Всемирный татарский флешмоб и приглашаем всех к участию. Барлык ватандашларыбызга, якташларыбызга Чикаго татарларыннан кайнар сәламнәр! Яраткан Татарстаныбызны 100 еллык юбилее белән чын күңелдән котлыйбыз! Туган ягыбызга тынычлык, уңышлар һәм бердәмлек телибез! We, Tatars of United States of America, would like to unite all Tatars of the world. It is so great that Tatars live in all parts of the globe. And we are sending our warmest wishes to all of you and to Moscow Sabantuy 2020. Мы вместе! Сабантуй берләштерә!